Баршаларыбызны да юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә яшәтүче, бердән-бер Раббыбыз, бердән-бер хак илаһыбыз булган Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган, сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: «Шахру Рамадан аллази унзила фихил Кур'ан». Изге Рамазан айы бу айда Кур'ан инде ди. Худан линнас. Бу Кур'ан инде кешеләргә дөрес юлны күрсәтү өчен. Җәннәткә булган, Аллаһның рәхмәтенә булган, бәхет сәгадәткә булган юлны күрсәтү өчен килде ди. Ва баййинатин минал худа вал фуркан. Һәм безләргә аңлатма буларак, ничек акны карадан айырырга, ничек хакыйкатьне ялгандан айырырга, ничек итеп гаделлекне золымлыктан айырырга. Шуның өчен килде Аллаһның бийек китабы. Әлеге айда, Кур'ан айында, без үзебезнең Кур'ан белән булган арабызны төзәтү, Кур'анга тагын да якынаю, арабызны яхшырту өстендә эшләргә тиешбез. Күбрәк Кур'ан укырга, Кур'анның аятлары өстендә утырып, аның тәфсирләрен укып, бу аятта Аллаһ Тәгалә миңа нәрсә әйтергә тели? Ул миңа нәрсәне куша? Нәрсәдән тыя? Нәрсәгә ул мине чакыра? Шушы сорауларга җавапларны без эзләргә тиешбез. Аллаһ Тәгалә Мухаммад сүрәсенең 24-нче аятында әйткән: «Афала ятадаббарунал Кур'ан» ди. Әллә алар ди Кур'ан аятлары хакында уйланмыйлармы ди? Неужели они не размышляют над аятами Кур'ана ди? Ам аля кулубин акфалуха. Әллә аларның йөрәкләре ябылганмы ди? Әллә аларның йөрәкләрендә бикләр, йозаклар эленеп торамы ди? Мухаммад сүрәсе 24-нче аят. Мөселман кешесе шул аятларның эчтәлекләренә төшенеп, үзенең тормышын, үзенең яшәү рәвешен төзәтергә тиеш Аллаһның бийек китабы белән. Аллаһ Тәгалә җир һәм күкләрне бар кылды. Безне шушында халифәләр, Аллаһның җирдәге халифәләре итеп урнаштырды. Һәм без шушы җирдә дөрес итеп яшәсеннәр өчен, һәм җир белән дөрес итеп кулланырга өйрәтү өчен Аллаһ Адәмнән башлап пәйгамбәребезгә хәтлек төрле заманнарда, төрле җирләрдә, төрле авылларда 124 мең пәйгамбәрне җибәрде. Бу 124 мең пәйгамбәр аларның кулларына инструкция, тормыш инструкциясе, тормыш әлифбасы итеп үзенең китапларын тоттырды. Һәм шушы бөтен китапларны үз иченә җыйган соңгы китап безнең кулыбыздагы Кур'ан булды. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә Кур'анны матур итеп, көйләп уку һәм шуңа сокланып тыңлау өчен генә түгел, безгә тормыш әлифбасы, азбука жизни итеп бирде. Аллаһ Тәгаләнең галәме яши түгел кагыйдәләр белән. Менә сәгать ничек итеп һәрбер аның механизмы үз урынында утырган кебек, Аллаһның мәхлугын чагыштырып булмый кешеләр ясаган әйбер белән. Бүтән галәм, җирләр, күкләр, бүтәнесе Аллаһ куйган механизм белән яши. Һәм шушы галәмдә булган нинди генә зур
dünyalar bulmasın. Makro deb aytamiz endi dünyalar. Ham nindigina kishi dünyalar bulmasın. Mikro dünyalar. Biligiz, bir mahluqda Allah qo'ygan qonunlardan tış yaşay olmaydi. Bir jon egasi mol, o'simlik mol, nindidir tosh mol, bütünüsü de şuşu Allah'ның qoidalari içinde yaşaydi. Alaygına tugil. Kishi o'zigina tugil, Allah'ның qoidalari içinde. Hatta onun har bir hareketi de şul qoidalarga bo'ysuna. Vне konstitutsiya Allah'ның birey-bir de bo'la olmaydi. Mana bizning ko'zimizning yumilib ochılığı da Allah qo'ygan qoida bo'yicha ishlaydi. Chunki ko'zlar bizga xizmat etsin uchun ularni moylab turga kerak. Ularni moylagar uchun dvornik bizning tarzamizni chistartib olgan kibik, shotkalar Alloh taolaning qoidasi bo'yicha bizning ko'zimiz yumiladi ochiladi. Bizning o'pkamiz suluy. Bizning har bir so'zimiz, mana biz namozdan so'ng zikrlar aytganda shularning orasida bek zo'r so'z bor. Ko'pimiz biz ol so'zni aytganda narsa aytganimizni de anglamaymiz. Lakin bu so'zlar bek zo'r. Bu nindi so'zlar? La havla va la quvvata illa billah. Hatta musulmon kishisi narsa bilandir g'ajablanganda, nindidir bir g'ajoyib xabar eshitganda da o'zi da sezmasdan la havla va la quvvata illa billah deb qo'yadi. Lekin bu narsani anglatadi. Ko'p kitoblarda нет силы и мощи кроме как у Аллаха deb aytadilar. Quvvat kuch deganni anglatadi. Lekin haul, hal, состояние deganni anglatadi. Bu narsa bir ko'zanak kletkada o'zining halin o'zgarta olmay, o'zining o'rnini o'zgarta olmay, Alloh Taala anga kuch berib, uni o'zgartmishi. Mana shunga ko'ra bizning qo'limiz ko'tarila, la havla va la quvvata. Allohning amri bilan. Allohning amri bo'lmasa qo'l ko'tarilmaydi. Og'zingdan so'z chiqa, ko'zing ochilib yumilib ochila, butunisi, har bir harakat, har bir molekula, atom butunisi shu qoida la havla va la quvvata illa billahga to'g'ri keladi. Har bir narsa Allohning qoidasi bilan. Shunga ko'ra biz kishilar turmushda hamon o'z qoidalarimizni qo'ymoqchi bo'lamiz. Ham boshqalarni shu qoidaga bo'ysundirmoqchi bo'lamiz. Lekin biz unutamiz. Biz kishilarni, xalqlarni tugil, o'zimizning 80, 70, 90 kilogram bo'lgan tanimizni de bo'ysundira olmaymiz o'z qoidamizga. Nega shashlaring og'ira? Ayt sinalarga. Bulda jetdi deb. Men qora shashishay deb. Qora bo'lib qolsin. Bir shashingda seni tinglamay. Ular baribir og'ira. Nega jiyirshiqlaring orta? Sinalarga ayt. Bulda jiyirshiqlar to'xtag'iz. Menga siz ishonmaysiz deb. Ular birsi de seni tinglamay. Nega salomatlik qoqshay? Ayt sinanga. Bulda jetdi, salomat bo'l deb. Jamoat o'sgan tirnog'imizni da to'xtata olmaymiz. Shoba kesamiz. Parikmakerskiga borib shashni qisqartamiz. Salomatlik qoqshasa tabibga shobamiz. Biz shobamiz, ul tugil. Shunga ko'ra biz tanimizni da bo'ysundira olmaymiz. Qortayma, avurma. Lekin bo'lmay. Oshiqma. Oshisi keladi, senang ayt, oshamaysan degan. Oshamasang o'lasan. Yiqlama deb qara. Shunga ko'ra butun narsa Allohning qoidasi bilan yashaydi. Tarazan qarshindagi og'achda yoz kuni Allohning amri bilan birilar yora. Har bir yaproqqa Allohning amri kela, hamul yaproq chiqa. Shashak ota, jimishim bera. Kuz kuni Allohning amri bilan har bir yaproq tusini o'zgarta. Anlarasan Allohning vaqti yetgach ul yaproq tusha. Ham ishirib yo'qqa chiqa. Bizda shulay. Mana shunga ko'ra biz ul qoidalarni o'zgarta olmaymiz, lekin biz ul qoidalarni o'rgana olamiz. Ularni o'rganirga kerak. Allohning kitobi Qur'onda
Сөйкле пейгамбәребезнең хадисләрендә менә шушы тормыш кануннары безгә хәбәр ителә. Нәрсә бирә безгә ул кагыйдәләрне өйрәнү? Син бер организациягә килсәң, аның уставы бар. Син ул организацияның кагыйдәсен өйрәнсәң, сиңа ул оешмада эшләү, аның белән эшләү җиңелрәк була. Чөнки син беләсең, менә монда син кагыйдә бозасың, монда син кагыйдәне бозмыйсың. Илнең дә, һәрбер илнең дә конституциясе бар. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ биргән шушы куйган кагыйдәләрне өйрәнү безгә тормышта җиңеллек бирә. Ялгышмаска. Аллаһ куйган кагыйдәләрне өйрәнү авырлык түгел, җиңеллек тудыра. Чөнки син беләсең, галәм нинди кагыйдәләр белән яши. Нәрсә чәчсәң, шуны урасың. Булар бөтенесе дә тормыш кагыйдә. Аны кемдер законы природы ди, кемдер әйтә законы, вселенские законы ди. Булар бөтенесе дә Аллаһның кагыйдәләре. Ләһәмә кәсәбәт ва галейһә мәктәсәбәт. Изгелек кылсаң үзеңә кайтыр, явызлык кылса үз башыңа төшер. Менә шуңа күрә булар барысы да кояш иртә белән Аллаһның әмере белән чыккан кебек, без аны үзгәртә алмыйбыз, без аны туктата алмыйбыз. Без хәтта алдан беләбез, Аллаһның маршрут поезды кебек, поезд да соңга кала, кояш соңга калмый. Шуңа күрә азан шул вакыт белән әйтелә. Менә шуның кебек безнең тормышыбызда һәрбер бер кагыйдә белән. Нәрсә эшләсәң сиңа хәсрәт киләчәк. Нәрсә эшләсәң ризыгыңның бәрәкәте артачак. Законы экономики там иногда не действует. Садака бирсәң, кай вакыт Аллаһ Тәгалә бөтен математика кагыйдәләрен, аны точная наука диләр. Аллаһ разрушает правила математики. Аллаһ Тәгалә шундый сиңа ризыклар бирә кай вакыт. Менә шуңа күрә Аллаһның кагыйдәләре безгә бәхетле булырга, ахирәттә җәннәтле булырга ярдәм итә. Шул кагыйдәләрнең берсе, мен уйлыйм, изге Рамазан айы белән дә ул бик бәйле. Галимнәребез бу кагыйдәләрне җыеп, безгә җыеп утырмаска аерым китаплар ясыйлар. Мәсәлән, рус телендә бар 50 правил Корана дигән әйбер бар. Рус телендә күрдем 50 правил сунный, хадисләрдән алынган. Шуңа күрә алар безгә җыялар, ул китаплар күп. Шул кагыйдәләрнең берсе Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсе 83-нче аятта әйтә: "Вакулу линнаси хусна". Кешеләргә күркәм сүзләр генә әйтегез ди. Бу Аллаһ Тәгалә безгә куйган кагыйдә. Безнең мөселманнарның тормыш кагыйдәсе булырга тиеш. Без кешеләргә хәерле сүз, күркәм сүзләр әйтергә тиеш. Тормыш дәврендә һәрберебезгә төрле кешеләр белән аралашырга зарури, необходимый булып тора. Һәм бөтен кешедә күркәм әхлак иясе булса иде. Монсына килдең, монсы елмая, синең хакыңны бирә. Монсына килдең, монсы сиңа сәлам биреп, шатланып сине кабул итә. Ләкин күп вакытта тормышта гаделсез кешеләр белән аралашырга туры килә. Күп вакытта әхлаксыз кешеләр белән дә аралашырга туры килә, һәм үзебез дә сизмичә әхлаксыз булып китәбез. Менә шушы вакытта Аллаһ Тәгаләнең кагыйдәсен без онытырга тиеш түгелбез. Сиңа карата ничек кенә яман хылык күрсәтсәләр дә, вакулу линнаси хусна, вы должны говорить людям прекрасные слова, благие слова. Кешене сүккәндә дә пәйгамбәребез хәерле сүз әйтә иде, хәерле сүз белән сүгә иде. Шуңа күрә Аллаһның кагыйдәсе баштан чыгырга тиеш түгел. Исра сүрәсе 50-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вакул ли ибади", әйт минем бәндәләремә ди, скажи моим рабам ди. Якулу лати хия ахсан. Авызлары белән хәерле булган сүзләр әйтсеннәр. Хәерле дими, хәтта күркәм ди. Күркәм, матур сүзләр әйтсеннәр ди. Инна шайтана янзау бәйнәһум ди. Һәм белегез, шайтан ди, һәр вакыт кешеләрнең арасында дошманлык тудырырга тырыша. Һәр вакыт шайтанга бердәмлек кирәкми кешеләрнең. Дустана, тату яшәүләре кирәкми. Шайтан һәр вакыт ир белән хатын арасына, әти белән ул арасына, дус белән дус арасына, җитәкче белән эшче арасына, остаз белән шәкерт арасына һәр вакыт нишли? Низак, дошманлык.
әрләшу һәр вакыт булдырырга тырыша. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Яқулу лати хия ахсан ди. Шуңа күрә әйтсеннәр күркәм булган сүзләр генә ди. Нинди генә ситуация булмасын. Хәтта җәмәгать тормыш килеп безне җиткерсә, бәхәс спор дигән әйбергә. Спор дигән әйбергә. Аллаһ Тәгалә Ганкабут сүрәсенең 46-нчы аятында нәрсә ди? Вала туҗадилу әһләл китаби илля биллати хия ахсан ди. Хәтта китап әһелләре, башка дин әһелләре белән бәхәсләшергә тотынсагыз ди, илля биллати хия ахсан. Только наилучшим образом ди. Акырышып, бакырышып, аларны мыскыл итеп, аларны кимсетеп, син аларны, алар сине юк. Күркәм рәвештә ди. Хәтта бәхәсне дә күркәм рәвештә. Ваҗадилһум биллати хия ахсан ди. Кешеләрне дин юлына чакырганда да башта күркәм вагаз ди, һәм башка, аннары соң инде бәхәсләшергә туры килсә, кай вакыт атеистлар белән бәхәсләшәбез, кай вакыт имансызлар белән бәхәсләшәбез. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ваҗадилһум биллати хия ахсан ди". Ведите с ними спор наилучшим образом ди. Мыскыл итеп, кешене кимсетеп түгел. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә шарт итеп куя, мөселман кешесе үзенең теленә система безопасности куярга тиеш. Куярга тиеш, ансыз булмый. Ул нинди система безопасности? Пәйгамбәребезнең хадисендә килә. Ман кана юъмину биллаһи ва бил яумил ахир, әгәр дә кем Аллаһка һәм ахиратка иман китерсә, шандыңмы Аллаһка? Шандың. Кыямәт бар, Аллаһ каршына кайтачакмын, җавап тотачакмын дип шандыңмы, инандыңмы? Инандым. Димәк, нәрсә ди? Фәл яқул хайран. Әйтәсең икән, авызыңнан хайырлы сүз чыксын ди. Система фильтрация тора. Хайырлы сүз чык. Уйла, син әйтәсе сүз хайырлымы? Һәм бел, сора үзеңнән тиз генә. Кеше бит башта әйтә, аннан соң уйлый. Ләкин әйткәнче уйла. Кайбер Әбу Бәкр кай вакыт авызына кичкенә таш кабып йөргән. Нигә таш кабып йөрисең дигәч, артык сүз әйтмәскә дигән. Шуңа күрә күп сүз хайырлыга илтми. Пәйгамбәребез әйткән, хайырлы сүз әйт дигән. Син хәзер әйтәсе сүз. Менә синең бик кат әйтәсең килә. Хатының ачуын китердеме иде? Көне буе ашамаган. Ашамагач ачу килә, шулай бит. Кайдыр эштә синең минлегеңә тиделәрме? Иң беренче зур сорау. Син хәзер әйтәсе сүз кыямәт көнендә үлчәүнең кайсы ягына салыначак? Изгелекләр ягынамы? Юк икән, димәк әйтмә. Фәльякул хайран ау лиясмут. Если говорит, пусть говорит благое или молчит. Только два варианта. Яки хайырлы, яки дәшмәү. Яки дәшмәү. Шуңа күрә менә бу пәйгамбәребез безгә өйрәткән система фильтрации. Бик авыр телеңне тыю. Бик авыр телне тыю, ләкин кыямәт көнендә, дөньяда да, кыямәттә дә үзебезгә хәсрәт аласыбыз килмәсә, барыгыз да бу система безопасностьны куегыз һәм тотыгыз. Шулай ук пәйгамбәребез әйтте: "Бүген сөйләгән сүзең иртәгә үкенерлек булмасын" дигән. Менә еш кына җәмәгать, бүген әйтеп ташлыйбыз, уйламыйча, ашыгып, ачуга бирелеп, кай вакыт минлегебез белән, кай вакыт дөресен әйтеп ташлыйбыз. Ләкин иртәгә никләр әйттем микән шуны дип кай вакыт үкенәбез. Кай вакыт гомер буе үкенергә туры килә. Ачуга бирелгән, хадисендә тапкан, 3 талакны кычкырган строптивый хатынына. Хәзер елап йөри. Бер-беребезне яратабыз ди, кызышып киткәнбез ди. Берәр хәзрәт әйтмәс микән безгә, синең талагың талак түгел дип. Шулай итеп йөриләр. Шуңа күрә бүген әйткән сүзең иртәгәсе көнендә үкенерлек булмасын дигән. Сүзеңне авызыңнан чыгарып җибәргәнче уйла. Авыздагы сүзгә син хуҗа, авызыңнан чыккан сүз сиңа хуҗа. Бел. Шуңа күрә дилбегәне сүзгә биргәнче уйла. Пока син хуҗа. Чыгып киткәч ул син хуҗа түгел.
Қызыңны бергенде де ойла. Бергеш аның ире хуҗа. Менә шуның кебек авыздагы сүзгә хуҗа бул. Әгәр инде тормышта сынау бөтенләй кызуга китсә, кызышып китсә, телне иң хәерлесе бөтенләй ябып куярга. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Иза гадиба ахадукум фальяскут диде. Әгәр дә берегез сисә, ачуы кызуны авызын япсын диде. Ашу чыккач сөйлисе килә. Әйтеп ташлыйсы килә. Пәйгамбәрбез әйтә, юк ди, молчи ди. Менә шуңа күрә кем беләндер кызышканда, өйдә хатын балалар беләнме, эштә кемнәр беләндерме, базарда кемнәр беләндерме, сиссәгез каныгызның кызып баруын. Кайвакыт ул йөзгә дә чыга, кеше кызара ачуыннан. Пәйгамбәрнең кырда насихатын ишетегез. Фәл яскут. Пускай молчит, пускай молчит. Менә шуңа күрә җәмәгать әйткән бит бер галим. Әйтми калган сүзләрем өчен, үкенгәнем булмады ди. Менә әйткәннәре өчен шактый үкенергә туры килде ди. Менә шуңа күрә Рамазан аеның да нигезе менә шушыңа кайта. Менә шушыңа. Корсакны ураза тоттыру җиңел ул. Сәхәрдә күбрәк ашасаң, хәзер ураза җәйге түгел. Җиңел. Үтә дә китә ул. Менә көне буе телеңне уразага кертеп кара. Телгел авыз ачырга чаба. Шуңа күрә әйткән бит Имам Газалиме, сәйер ди, странный шундый ураза тотучылар ди. Ипи белән судан ураза тоталар ди. Үлгән кардәшләренең итләрен ашап авыз ачалар көне буе ди. Бу нәрсә? Гайбәт сөйләп йөриләр. Әрләшеп, ике генә әйбер ди. Пәйгамбәрбез әйтә, дурфалык, грубость һәм әхлаксызлык ди. Тигенең белә талаша, моның белә, менә шушы ике әйбердән ураза тотмаса ди, кирәкмәгән Аллаһка ди, аның ризык белән судан ураза тотып йөрүе ди. Аш йөри ул, ураза тотмый. Шуңа күрә уразаның да нигезе җәмәгать сабырлык һәм нәрсә? Телеңне тыю. Күзләреңне харамнан тыю. Аяк кулларыңны харамнан тыю. Менә булар безнең үстебездә зур сынау булып тора. Шуңа күрә Раббым Аллаһ Тәгалә безгә биргән шушы тормыш кагыйдәләрен, шушы Коръәннән, сөекле пәйгамбәребезнең хадисләреннән өйрәнергә насыйп итсен. Аллаһ безгә гыйлемгә тәүфик бирсен. Чөнки гыйлем ул безне бәхетле итә. Гыйлем безне җәннәтле итә. Шуңа күрә укыгыз китаплар. Бүген күпме китаплар бар. Бүген күпме мөмкинлекләребез бар укырга. Аллаһ Тәгалә дәресләргә йөрегез. Аллаһның рәхмәте безгә бу. Шушы кагыйдәләрне өйрәнеп тормышта куллану. Раббым һәрберебезгә тәүфик бирсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафагъна бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.